Кешеләрне ымсындырып, яңа ел килә. Мөгъҗизалар, шатлыклар гына алып килсен ул безгә. Тылсымлы да, күңелле дә, бәйрәм бит ул яңа ел. Яңа ел вакытларга сала бит ул яңа ел. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Әле генә зур ышанычлар белән 2023 елны, Куян елын каршы алган идек. Инде менә аны узатыр вакытта килеп җитте. Көннәр генә түгел, еллар да берсен-берсе бик тиз алыштыра. Алар белән бергә яшәлгән гомер елларыбыз да артта калып бара. Иң мөһиме, һәр кайсыбыз сәламәт булыйк, кылган гамәлләребез хәерле, артта калган юлларыбыз матур булсын. Саба дулкыннары телевидениесе сезгә менә шушы изге теләктә кала. Һәм бергәләп узып баручы елга йомгак ясап, бусагада торган яңа 2024 елны, Аждаһа елын каршы алу кичәсен бәйрәм итәргә чакырабыз. Яңа елны бәйрәм итик бергәләп дип исемләнгән тапшыруыбызда кунаклар белән очрашып, районыбызда булган кайбер вакыйгаларны хәтердә яңартып, матур җырлар тыңлап, бүгенге кичне үткәрик әле. Кунаклар белән таныштыруыбызны башлыйк. Узып баручы 2023 ел республикабызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы булып истә кала.
Район күләмендә бу нисбәттән бигрәк тә мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан һәм әлбәттә инде оешма предприятиеләр коллективлары ярдәме белән дә шактый гына халкыбыз тарихын гәүдәләндерүче милли йолалар яңа сулыш белән кире әйләнеп кайтты. Милләтебезне саклауга керткән шушы матур күренеш һәм шушы йолаларны кайтаруда куйган хезмәтләр турында сөйләшергә без бәйрәм киченә мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Фидаил улы Заһидуллинны чакырдык. Хәерле кич, бәйрәм белән сезне. Хәерле кичләр, бәйрәмнәр белән барыгызны да. Дөрестән дә әлеге ел, үтеп баручы ел, отчет елы безнең бик уңышлы ел булды. Һәм иң күңелле истә кала торган елларның берсе булды. Ни өчен? Чөнки безнең әлеге елда менә нәкъ шушы төрледән төрле фестивальләр, конкурслар, төрледән төрле уеннар оештырылды. Нәкъ менә барлау йөзеннән үзебезнең милли гореф-гадәтләребезне. Гореф-гадәтләрне аны сәхнәләштергәнче иң элек барларга кирәк, йөрергә кирәк, кеше белән аралашырга кирәк, аннары инде сәхнәгә чыгарга кирәк, сәхнәләштерергә кирәк. Моның өчен бик күп, бик хисап көч куелды һәм безнең район җитәкчелегенең махсус карары нигезендә фестиваль билгеләнгән. Шушы фестивальдә безнең 50дән артык йола гына сәхнәләштерелде. Бу йолалар, булар барсы да яшь буынга безнең инде үрнәк булып торачак һәм инде тарихыбызны барлап аларга җиткезү йөзеннән эшләнгән чаралар. Инде менә шушы урында районыбызда үткән йола концертларыннан әзерләнгән сюжетыбызны да карап үтик әле. Районыбыз күләмендә эшләп килүче оешма предприятиеләр атна сайын диярлек коллективлары белән авыл клубларында, мәдәният йортларында йолаларыбызны яктыртып, тамашачылар каршында чыгышлар ясыйлар. Бу район башлыгы Рәис Миннехановның шушы хактагы карарын тормышка ашыру максатларыннан оештырыла торган мәдәни чаралар. Буыннан буынга күчә торган рухи тәҗрибә һәм йолалар вакытлар узу белән һич тә әһәмиятләрен югалтмыйлар. Киресенчә, аларның кыйммәте арта гына бара. Бу чыгышлардан бүгенге көндә милли бәйрәмнәребезне, йола гореф-гадәтләребезне яңадан торгызылып, яңартылып, заман төсмерләре биреп үткәреп булганын күрдек. Аларны халык белә, хөрмәт итә икән, милләт яши. Милләт яшәгәч, тел яши, ягъни тормыш дәвам итә. Анда яшәүче һәр кеше гореф-гадәтләрне, йолаларны ихтирам итәргә тиеш. Төп максат халыкка менә шушы асылны төшендерү. Рөстәм Фидаилович, әйдәгез балачакка кайтып килик әле. Үзегезнең күңелдә менә бу яңа ел бәйрәме нинди хатирәләр белән истәлекле? Мәдәният хезмәткәрләренә балачакка кайтып йөрисе юк. Ул мәдәният хезмәткәре, ул инде гел бала булып кала. Һәр вакыт алар Кыш бабайга да ышана, алар урман җәнлекләренең өйгә килүенә дә ышана. Мәдәният хезмәткәре ул менә үзе тумышы белән, табигате белән шушындый була. Инде яңа елга килгәндә без әлбәттә Советлар Союзы вакытында туган балалар бит. Безгә инде ул яңа ел бәйрәмнәре ни өчендер гел мандариннар белән истә калган һәм инде шушы коллективный зур бәйрәмнәр белән, чаралар белән истә калган. Шаша әйләнә безгә инде һәрдаим шушы бәйрәмнәрдә актив катнашып йөрүләр белән истә калган. Мин хәзергедәген яшьләрне дә, балаларны да, өлкәннәрне дә әлеге чараларга чакырып калам, чөнки безнең барлык мәдәният йортларында, мәдәният учреждениеларында шушы ялларда чаралар бик күп үтәчәк. Аларда инде актив катнашырга кирәк һәм инде бәйрәм шә булсын, җырлап, биеп, матур итеп күңел ачып, ул урамда булмасын, мәдәният учреждениеларында булмасын, матур итеп шушы бәйрәмнәрне уздырырга кирәк дип чакырып калам. Һәм менә телевизор караучыларыбызга нинди матур теләкләрегез бар шушы яңа ел кичендә? Хөрмәтле телевизор караучылар, мин ихлас күңелдән, шәхсән үземнең исемнән һәм барлык мәдәният хезмәткәрләре исеменнән сезне якынлашып килүче өр-яңа ел белән тәбрик итәм. Барлык борчу хәсрәтләр артта калсын иде. Өр-яңа елны өр-яңаша башлап, мәдәниятне яратып, сәнгатьне яратып, мәдәни чараларда актив катнашып, китапханәләрдә китап укып, музейларга йөреп, матур итеп яшисе дә яшисе иде. Бергә булыйк, бердәм булып, матур итеп бәйрәм итик.
Язар алдынан ойла, сөйлер алдынан тыңла, йөрек белән хәл иткәннәр һәр вакыт дөрес була. Бәлкемнән берни көтемә, серләреңне белгертемә, һаваларда йолдыз санап, бушка гомерең үтемә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярап, теле матур теләкләрне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярап, теле матур теләкләрне җирләр күкләргә карап. Сүзіңні қадірлә, дөресін генә сөйлә, кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Бер кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән, уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярап, теле матур теләкләрне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярап, теле матур теләкләрне җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә, вакытыннан алда килеп, язмыш йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә, үрнәк булып кирәк булып җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярап, теле матур теләкләрне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярап, теле матур теләкләрне җирләр күкләргә карап. Теле матур теләкләрне Җирләр күкләргә карап. Районыбызны яшәтүче төп тармак ул авыл хуҗалыгы. Инде бу тармакта барган эшчәнлек белән тапшыруларыбызда танышып та барасыз. Бүген без тапшыруыбызга бәйрәм кичәсенә Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Зөфәр Зиннәт улы Мөхәммәтшинны чакырдык. Хәерле кич, Зөфәр Зиннәтович. Исәнмесез. Яңа ел белән сезне. Рәхмәт. Инде Зөфәр Зиннәтовичның үзе турында әйтеп китсәк, ул өлкән һәм тәҗрибәле җитәкче. Шул ук вакытта беренчеләрдән булып яңалыкларны тормышка ашыручы, үз эшенең чын остасы һәм үз хезмәтләре хисабына хуҗалыкта төзелеш ремонт эшләре алып баручы. Зөфәр Зиннәтович, узып баручы ел сезнең хуҗалыкка нинди уңышлар алып килде? Һәр елдагыча авыл хуҗалыгы өчен инде ул бер елны да җиңел генә булмый. Быелгы елда, 23нче елда да авырлыклар күп булды. Ул авырлыклар башланды инде иң беренче сөткә, иткә бәяләрнең төшүе белән, аннан соң язның иртә килүе һәм яз көнендә, җәй көнендә яңгырларның аз явуы авыл хуҗалыгы өчен бик авыр булды. Ләкин шуңа да карамастан безнең тырыш игенчеләребез, терлекчеләребез үз алларына куйган максатка ирешү өчен бик тырышып эшләделәр һәм яхшы гына нәтиҗәләргә ирештек. Сөт савы буенча
узган елга караганда 6,6%-ка сөтне арттырып, бүгенге көндә 25,5 тонна сөт сатабыз. Ич итештерүдә дә уңышларыбыз әйбәт. Көндәлек үсешне 1 килограммнан арттырып җибәрдек. Игенчелектә дәген быел мол уңыш җыеп алуга ирештек. Һәр бер гектардан 45 центнер уңыш җыеп алынды. Шулай ук терлекләрне дәген азык белән тулысынча тәэмин итүгә ирештек. Зөфәр Зиннатович, менә шул ук вакытта нинди төзелеш эшләре дә башкардыгыз әле бу узып баручы елда? Без инде ел сайын зур төзелешләр алып барабыз. Мисал өчен 21 елда без 390 баш сыерга торак салдык саву залы белән. 22 елда 200 баш сыерга торак салып саву залы белән. Быел инде 23 елда яңадан 200 башка салып, шулай итеп безнең саву залларыбыз 2 һәм 790 сыерны шунда савабыз. Бу төзелештән башка тагын бик күп эшләр башкарылды. Бөтенесе инде без быел 80 миллион сумлык төзелеш эшләре алып бардык. 40 миллионга якын техникалар, оборудованиелар сатып алдык. 21 миллион сумга яңа торакка тоналар сатып алдык. Шулай матур гына эшлибез. Шул ук вакытта эшчеләребезнең хезмәт хакы турында да онытып бетермибез. Безнең уртача хезмәт хакы узган елга караганда шулай ук 6%-ка артып, бүгенге көндә 58 мең сум тәшкил итә. Алга таба да эшләрегездә уңышлар телибез. Зөфәр Зиннатович, инде менә сез сөйләгәннәрне тагын да раслап куяр өчен көз айларында сезнең хуҗалыкта булып чырып алып кайткан сюжетыбызны тамашачыларыбызга тәкъдим итик әле. Яңа торак биек, иркен. Бинага керүгә үк биредә чисталык һәм тәртип күзгә ташлана. 2021 елда төзелгән шушы типтагы 2 торак үзен аклагач, быелның май аенда яңа торак сала башлыйлар. Әлеге төзелеш хуҗалыкка 46 миллион ярымга төшә. Металл каркасларын Биектаудагы Җиһан оешмасы эшләсә, калганын үз көчләре белән булдыралар. Мәйданы 1500 квадрат метрдан артмагач, теркәү эшләре дә район эчендә башкарылган. Субсидия алу бәхетенә дә ирешкәннәр. Бүгенге көндә монда 200 баш мал бар безнең. Узган ел без инде шушының белән рәттән тагын бер торак төзегән 200 башка һәм уртасында даилни зал. Менә шулай итеп монда комплекс барлыкка килгәнде 400 башка даилни зал белән бүгенге көндә монда бер сыерга 33 литрдан артарак сөт савабыз, шулай итеп эшләп ятабыз. Менә без инде 3 ел рәттән хәзер оформить итеп шушы торакта субсидияларын да алып киләбез. Быел да инде алдык. Менә субсидияда без узган ел 3 хуҗалык катнашкан идек Минсельхоз субсидиясында, аның икесе Күкмарадан иде. Берсе без идек, быел инде шулай ук 3 кенә хуҗалык булдык, берсе Күкмарадан, берсе Биектаудан, берсе без булдык. Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында сыерның сөте телендә дигән сүзләрне истә тотып, малларны тукландыруга зур игътибар бирелә. Шулай ук мал ризыгына витаминнар, минераль комплекслар да өстәлә. Азык мәсьәләсе инде быел бик куры булды. Бездә бит особенно яңгыр яумады инде, шул су белән икшермәне бигрәк тә бижайтты. Люцерналар бик аз булды. Ну шулай булса да без инде кукурузны алдан уйлабрак, кукурузны күбрәк чәчкән идек. 400 гектар иде безнең шул кукуруз 197 центнер уңыш бирде гектарыннан. Шул хисапка чыгабыз. Ну люцерна сенажыбызда җитәрлек, безнең узган елгы запасларда бар иде. Быелгысында кушкач инде без кышны нормаль чыга алабыз. Биредә савым көненә график буенча 3 тапкыр башкарыла. Бер савымчы тәүлегенә 2 тапкыр сауда катнаша. Көненә 23500 килограмм тирәсе сөт сауыла. Шуның 22 мең ярымын Казан сөт комбинатына тапшыралар, 1 тоннасы бозауларга китә. Бу җайланма инде элек без сыер имчәкләрен юадырык кул белән, чүпрәк белән. Аннары кыру салфеткаларда кулланып карадык инде. Бу прибор инде шул ягы бар, дизраствор белән һәрбер имчәкне җуа, шул ук вакытта аңа массажда ясый. Менә шушыларны әйтәм инде. Менә җуылып та бара. Шулай итеп эшлибез. Бу инде чисталык өчен бик әйбәт әйбер. Бәясе кыйбат билгеле. Менә шушы 1,258 сум тора шушы. Агымдагы елда савым 6%-ка артса да, акча киреме 30 миллионга кимегән. Хуҗалык җитәкчесе моны узган ел сөткә бәяләрнең югары булуы белән аңлатты. Бездә түләүләр инде бик югары дип әйтергә мин, чөнки менә алдагы елда министр килгәч тә инде без уртача хезмәт хакын әйткәч, сез беренче өчлеккә керәсез дип киткән иде. Быел без тагын 6%-ка хезмәт хакларын арттырдык. Бүгенге көндә менә 9 айга уртача хезмәт хакы безнең 58404 сум булды.
Sihir soğuşçularının indalarının hizmet hakları tağında yukarırak, onlar 60-65 ming alalar, kübrek de alalar. Onlarının işi sütüne qarab bara indi. Фермада ел әйләнәсе эш күп. Терлекләр игътибар һәм хәстәрлек таләп итә. Механизаторлар басудагы эшләр биткәч, бирегә күчкәннәр. Әлеге тракта иртәнге 4-тән кичке сәгать 8-гә кадәр абыйлы энеле Шакировлар хезмәт куя. Зөфәр Зиннатович, алда 2024 ел, яңа елга нинди матур планнар һәм нинди матур теләкләр белән керәсез? Безнең инде яңа елга планнарыбыз зур. Без күбрәк süt белән эшләүче хуҗалык буларак инде süt савыны арттырырга планлаштырабыз. Алла бирсә инде киләсе елга көндәлек савымны 27 тонна санын узып китергә уйлыйбыз. Ул чагында безнең эшчеләребезнең хезмәт хакы да яңадан 5-6%-ка күтәреләчәк. Шулай ук җитештерүдә дә тырышып эшләсе була. Игенчелекне дәген артка куеп булмый, чөнки игенчелектән башка терлекчелек бара алмый бит. Тырышыбрак эшләргә һәм инде үзебезнең хезмәт коллективына, барлык райондашларга яңа елда саулык, сәламәтлек, эшләрендә уңышлар, тыныч тормыш теләп калам. Бәйрәм белән сезне һәм 2024 елда да хезмәт һәм тормыш уңышларына сөенеп яшәргә язсын. Рәхмәт. Қолда тальян гармон, көңілі тулы жармон, біздің яшілік сөйі жарында. Ойнап тұрса тальян, бик көңілі дүниям, каттармаңы тальян гармонда. Ойнап тұрса тальян, бик көңілі дүниям, каттармаңы тальян гармонда. Шаулап тұрсын ауыл, көтәрілсін дауыл, достар таный бізінің тауашына. Келешекні күтіп, өткенге өтіртіп, яндырықшы сары сағышыны. Келешекні күтіп, өткенге өтіртіп, яндырықшы сары сағышыны. Sular yıllar, bigrak yaşlı kızlar, Partayımıq bizin işek bulsa da, Yazıp koydum taşıqa, Talyanından başqa, Xəzinə yox bizgə dünyada. Yazıp koydum taşıqa, Xətanından başqa, Xəzinə yox bizgə dünyada. Қолда тальян гармон, көңілі тулы жармон, біздің яшілік сөйі жарында. Ойнап тұрса тальян, бик көңілі дүниям, каттармаңы тальян гармонда. Ойнап тұрса тальян, бик көңілі дүниям, каттармаңы тальян гармонда. Каттармаңы тальян гармонда. Каттармаңы тальян гармонда.
Бик күп еллар инде республикабызда ана һәм гаилә матурлыгын чагылдыручы Нечкәбил бәйгесе үтә. Ул төрле һөнәр ияләрен, гаилә кыйммәтләрен саклап яшәүче хатын-кызлар һәм гаиләләрне берләштерә. Анда күп кенә райондашларыбыз да катнашып, елда призлы урын яулыйлар. Инде быел 2023 елда үз көчләрен Тимершык авылында гомер итүче Энҗе һәм Илмир Нурисламовлар сынады. Алар бүген бездә кунакта. Хәерле кич, Энҗе, Илмир. Хәерле кичләр. Яңа еллар белән сезне. Менә шушы бәйгедә сез ничек катнашырга уйладыгыз? Гомумән, нинди этаплар үттегез бу бәйгедә катнашып, һәм нинди хис, кичерешләр, нинди тойгылар алдыгыз үзегезгә? Әлеге конкурс белән Гөлназ мин инде бик күптәннән таныш дип әйтим инде. Мәдәният йортында эшләвем белән мин инде һәр елны менә шушы конкурста катнашучы райондашларыбыз белән элемтәдә тора идем. Чөнки бит инде без аларга әзерлек ярдәме күрсәтәбез бит инде. Алар үзләренең ярдәм сорап безгә киләләр. Һәм инде мин әлбәттә менә бу конкурска быел катнашырга барганда да әлеге конкурсның нинди авыр хезмәт икәнен белеп бардым. Дип әйтәсем килә инде менә теге әйтәләр бит һәр нәрсәнең үз вакыты дип. Инде ничә ел теге миңа әйтсәләр дә катнашмыйсыңмы быел дип, мин инде нишләптер ниндидер курку белән кичектерә килдем. Менә вакыты килеп җиткәндер инде быел шулай килеп чыкты. Без инде гаиләбез белән әлеге конкурста катнаштык. Һәм уңышлы, шулай бит. Аллага шөкер. Чын күңелдән сезне котлыйбыз шушы бәйгедә катнашуыгыз һәм дә призлы урын алуыгыз белән. Сез лаеклы 3нче урынга ия булдыгыз. Илмир, менә шәхсән үзең нинди тойгылар кичердең шушы бәйгедә катнашканда? Үзем иҗат кешесе булмасам да, инде шушы конкурста тормышташыма ярдәм итәргә булдым. Монда инде җырлыйсы да, бийсе дә булды, бөтен этапларын театрга килде. Шулай да хисләр, тойгылар зурдан. Аллаһка шөкер, инде конкурслар тагын була калса, инде безнең исәп бар катнашырга дигән. Бирсен Ходай һәм җиңүләрдә яуларга насыйп булсын. Әйе. Инде менә шушы урында Энҗе һәм Илмир, әйдәгез әле сезнең матур чыгышыгызны экраннардан карап алыйк. Әйдәгез. Вокруг эта музыка, мы совершим путешествие в прошлое и вернемся в настоящее. Готовы? Тогда перенесемся в молодость наших родителей. Вперед, 80-е! Жених ваш, невеста наша, хороша ли банька ваша? Паша кызган, суык толган, сарамасан да була. Дети мои, пусть ваша любовь будет чистой, как это белое полотенце. Ой, Рахман! Но до баньки Пусть танцует! Bizning bolalar, hamrohlarimiz bizga gina to'y, bizning aka-akalarga ulug' hurmat ham ehtirom bilan qaraylar. мы часто собираемся за общим столом, и так приятно, когда наши внуки поют с нами песни нашей юности и мелодии наших родителей.
кадәр хезмәт ята бу чыгышта? Нинди тәҗрибә тупладыгыз? Ой, Гөлназ, бу конкурс бит инде 7 айга сузылган конкурс ул. Анда бик күп этаплар аша үтәсең. Аның менә шушы конкурс эчендә әле яңадан үзенең кичкенә конкурслары бик күп. Ул фото конкурс дисеңме, анда инде ниндидер балалар иҗат иткән эшме ул. Аннан соң бит инде менә быел СВОга, махсус операциягә багышланган дагын шуны яктырткан өлешне дә керткәннәр иде, әйе, аңа карата дагын үзенең кичкенә конкурслары булды бит инде. Аны санап бетергесез инде, анда гаилә турында инша язу да бар бит инде. Аннан соң үзеңнең гаиләңнең гореф-гадәтләрендә яктыртырга кирәк бит инде, әйтеп бетергесез эш 7 ай буе менә шуңа гына багышлап үзеңне утырасың. Әйе, әле бит аның белән генә шөгыльләнәсез түгел. Әйе, эштә бар бит әле, гаиләдә бар бит әле, әйе. Шуңа күрә бик авыр, әмма дә ләкин бик кызыклы конкурс. Әйе, менә гореф-гадәтләр дигәннән, үзегезнең гаиләгездә нинди матур традицияләрне саклап яшисез? Үзем менә җырлы моңлы гаиләдә туып үстем, һәм инде әлбәттә шундый гаиләгә килен булып та төштем. Менә без хәзер 20 ел Аллага шөкер барлык гомер итәбез. Менә шушы дәврдә әти-әниләребез белән бергәләп, менә үзебезнең балаларыбызга шушы татар халкының бөтен милли гореф-гадәтләрен бирергә тырышып яшибез, Аллага шөкер. Менә гаиләбездә саклап киләбез инде бергә җырлашып кич утыруларны, ике як җыелышып инде гармон, баян моңнарына кушылып, үзебезнең һәм әби-бабаларыбызның җырларын җырлап, татар халкының милли ризыкларын әзерләп, һәм шулай ук инде гаиләбездә саклап яшибез. Каз өмәләрен җыелышып, менә шушындай үткәрәбез, әйе. Шушы гореф-гадәтләрне читтә калдырмыйча, менә яшь буынга алып барырга тырышабыз инде, Аллаһ бирсә аныкларыбызга да. Илмир Энҗе, бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба да шулай матур гаилә булып яшәвегезне телибез. Һәм яңа еллар, яңа шатлыклар, һәм дә шул ук вакытта яңа җиңүләр дә алып килсен үзегезгә. Рәхмәт яусын. Барлык менә зәңгәр экран артында утыручыларны чын күңелдән яңа ел белән котлыйбыз. Һәрберсенә иң беренче саулык, күңел тынычлыгы телибез. Аллаһ Тәгалә хәерле, бәрәкәтле гомерләр насыйп итсен. Мин дә кушылып китәм, шулай еллар имин булсын, тынычлык килсен илләргә, инде киләсе яңа еллар һәрбер семьяга, һәрбер гаиләгә шатлык алып килсен, илләр тыныч булсын. Бәйрәм белән. Бәйрәм белән. Bir artlı yıllar uzak, gümüş istep şeşlerime. Şulay da mini şanam, yaşını bulup yaşnerime. Biz biçirge yoktu jılı, yemizlerge yoradılgan. Gitmeyim elle yeşilegimden, yazı gülleri orasından. Yazı gülleri orasından. Yaktık yaşalı güllerge, gile kaman süyünesin. Yalı güle yanakiye, yaradasım süyülesin. Biz biçirge yoktu jılı, yemizlerge yoradılgan. Gitmeyim elle yeşilegimden, yazı gülleri orasından. Yazı gülleri orasından. Aldı eli şaktı yıllar, yazlar alıp gülü gözüde. Aldı eli o ümitler, yürek amanın sigizde. Biz biçirge yoktu jılı, yemizlerge yaradılgan. Gitmeyim elle yeşilegimden, yazı gülleri orasından. Yazı gülleri orasından.
Biz biçirge yakıcılık Yemizlerge yaratılgan Gitmeyim elle yeşileginen Yazgılar arasından Yazgılar arasından Biz biçirge yakıcılık Yemizlerge yaratılgan Gitmeyim elle yeşileginen Yazgılar arasından Yazgılar arasından Yazgılar arasından Yazgılar arasından Бәйрәм тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. 2023 ел Россиядә укытучы һәм остаз елы итеп игълан ителгән иде. Бу үз чиратында мәгариф өлкәсенә, аеруча укытучы мөгаллимнәргә, аларның хезмәтенә игътибарны арттыруга тәргиш бирде. Ел дәвамында зәңгәр экраннар аша мотор һәм танылган районыбызның укытучылары белән сезне таныштырып та бардык. Һәм инде бүген дә яңа ел кичәсенә әлеге һөнәр иясен чакырмыйча булдыра алмадык. Бу хакта без Саба гимназиясында тарих һәм җәмгыять белеме фәнен укытучы Динә Илгиз кызы Фатыйхова белән сөйләшербез. Хәерле кич, бәйрәм белән сезне. Хәерле кич, исәнмесез? Динә, менә бу 2023 ел укытучы һәм остаз елы сезнең тормышыгызда һәм хезмәтегездә нинди эз калдыра? 2023 елны укытучы һәм остаз елы итеп билгеләү һөнәребезгә игътибарын тагын да арттырды. Төрле чаралар үткәрелде. Ел дәвамында миңа да күп кенә чараларда, бәйгеләрдә катнашырга туры килде. Истә калганнарның берсе Татарстанның авыл укытучылар форумында тәҗрибә уртаклашып чыгыш ясау булды. Шушы көннәрдә ел укытучысы һөнәри бәйгесенең муниципаль этабында коллегаларым белән көч сынаштык. Күп кенә ачык дәресләр, мастер-класслар белән истә калачак бу уку елы. Иң зур казанышым дип үтеп китүче елда Татарстан Республикасының яшь мөгаллим күкрәк билгесен алуны саныйм. Һәм булар барысы да көндәлек дәресләр укыту, имтиханнарга әзерләү белән үрелеп килде. Гомумән алганда күңелле, нәтиҗәле ел булды. Чын күңелдән котлыйбыз сезне шушы уңышларыгыз белән. Инде алда да сезне көтеп торсын уңышлар һәм сөенечләр. Һәм шуны да әйтеп китегез әле. Менә укучыларыгыз сезне сөендереп торамы? Чөнки укытучы өчен укучының уңышлары ул зур сөенеч, шулай бит? Әйе, чыннан да укытучы өчен иң зур куаныч ул укучының уңышлары. Үтеп китүче елда 23 укучым тарих һәм җәмгыять белеменнән бердән дәүләт имтиханнарын югары балга бирделәр. Фән олимпиадаларынан да республика этабында җиңүчеләребез бар. Инде сыйныф җитәкчесе буларак укучыларымның тәрбияле, актив булып үсүләрен күреп көн сайын сөенәм. Әле алар 6нчы сыйныфта гына булсалар да, иҗатта, спортта, укуда зур уңышлар күрсәтәләр. Инде гимназиябызны тәмамлап, мәктәп бетереп чыгып киткән укучыларымнан да сөенечле хәбәрләр алып торабыз, Аллага шөкер. Шуларга шатланып, сөенеп, алга таба эшлибез. Киләсе елга дип әйтик, алга таба киләчәккә планнарыгыз бармы? Булган нәтиҗәләрне арттырып, камилләшеп, профессиональ яктан иң беренче 9 ел эчендә бик якын булып өлгергән гимназиябызда хезмәт куены дәвам итәсе дигән уйларда мин. Хезмәттәшләремә инде сәламәтлек, күңел тынычлыгы, иҗади уңышлар, укучылар белән бер дулкында булуны теләп калам. Бик зур рәхмәт тапшыруыбызга килгәнегез өчен һәм менә шундый матур фикерләрегез белән уртаклашканыгыз өчен. Һәм инде хөрмәтле телевизор караучылар, Динә ханымның мәгариф өлкәсендә үз тоткан урыны бар һәм коллективта да аның хөрмәте зур һәм менә бу хөрмәт елдан-ел артсын, үсеп торсын һәм әлбәттә укучыларыгыз да сезне яратып торсын. Рәхмәт, бәйрәм белән, яңа ел белән.
Башаларга һәр ел дуслар белән шулай җыелып, яңа яуган кар кебек ак булсын юлларыбыз. Бәйрәмебезне ямьлетсен бүгенге җырларыбыз. Яңа яуган кар кебек ак булсын юлларыбыз. Бәйрәмебезне ямьлетсен бүгенге җырларыбыз. Яңа елның яңа туар таңы һәммәбезгә бәхет китерсен. Иске елда калсын бер шул сагыш, күз яшьләре булса китерсен. Яңа яуган кар кебек ак булсын юлларыбыз. Бәйрәмебезне ямьлетсен бүгенге җырларыбыз. Яңа яуган кар кебек ак булсын юлларыбыз. Бәйрәмебезне ямьлетсен бүгенге җырларыбыз. Илем түге һәрчә аяз булсын, ай йолдызлар күктә сүнмәсен. Бергә гөрләп яшик дуслар, өмет утыгыз сүрелмәсен. Яңа яуган кар кебек ак булсын юлларыбыз. Бәйрәмебезне ямьлетсен бүгенге җырларыбыз. Яңа яуган кар кебек ак булсын юлларыбыз. Бәйрәмебезне ямьлетсен бүгенге җырларыбыз. Бәйрәмебезне ямьлетсен бүгенге җырларыбыз. Бүгенге җырларыбыз. Чираттагы кунагыбыз белән танышып үтик. Ул районыбызның Юлбат авылында туып үскән һәм бүгенге көндә байлар сабасында гомер итүче Альбина Галиева. Хәерле кич, бәйрәм белән, Альбина. Хәерле кичләр, исәнмесез? Инде киеме үк күрсәтеп торганча, Альбина безнең шулай ук ниндидер конкурста катнашкан шулай бит. Һәм бу чыннан да шулай. Ул Mrs. International Россия 2023 бәйгесендә җиңү яулады. Ростов-на-Дону шәһәрендә узган әлеге илкүләм бәйгедә Татарстан данын яклап Mrs. Universal Россия 2023 исеменә дә лаек булды. Һәм Альбина, менә бу бәйгеләр нинди максатларда үтте? Сез бу бәйгеләрдә ничек катнашырга уйладыгыз? Һәм гомумән нинди этаплар үттегез? Һәм инде нинди хис кичерешләр, нинди эмоцияләр алып кайттыгыз? Мин инде бу конкурс турында, бу бәйге турында 2 ел элек белеп алдым. Башта инде әлбәттә күңелдәге ниндидер үзең турында шик уяныла бит инде. Мин анда катнаша алмыйм, минем анда катнашырлык сәләтләрем юк дип уйлап килдем. Минем дусларым, минем гаиләм инде миңа һаман әйдә, Альбина, катнаш, син булдырасың аны гына дип миңа шулай иттереп этәргеш биреп тордылар. Һәм инде 2 елдан соң мин үземне анда булырга тиеш икәнемне аңлап алдым. Һәм менә күңелдә ничектер анда барасы килү теләге уянды. Бу конкурска бардык. Конкурс бу бәйге моторлык турында гына дип әйтмәсәм мин. Безнең 8 көн буе әзерлек көннәре булды. Шул 8 көннең һәр бер көнендә төрле этаплар булды һәм безне төрле яклардан тикшерделәр. Безнең тормыш тәҗрибәбезне дә карадылар. Безнең хәйрия өлкәсендә эшчәнлегебезне дә карадылар. Дәүләт советы каршында без үзебезнең социаль проектларыбызны да якладык. Иң авыр моментларның берсе шул булды, чөнки без бит инде татар балалары. Бүтән кеше каршына чыгып, урыс телендә шундый чыгыш ясау менә ул иң авыр әйбер булып саналды минем өчен. Чөнки мин инде үзем профессиям буенча биюче. Мин 10 биюемне биеп чыгам, ләкин кеше каршына чыгып сөйләү иң авыр әйберләрдән берсе булып тора минем өчен. Менә шул. Аннары иң беренче көн инде безнең Без жюри әгъзалары белән таныштык, үзебез әзерлеп килгән тәм-томнарны аларга күрсәттек, үзебез турында сөйләдек, үзебезне тәкъдим иттек кичәләре булды.
Шул ук вакытта бит әле киемгә дә игътибар итәләр, шулаймы? Әлбәттә, әлбәттә, бөтен яклап безне тикшерәләр дип әйтәсе килә инде. Синең буйсыныңа да карыйлар, синең физик әзерлегеңә дә карыйлар, синең кеше белән аралашуыңа да карыйлар, коммуникация сәләтләренә дип әйтәсе килә инде. Синең безнең аннары иҗади чыгышларыбыз да булды. Иҗади чыгышта инде без испан биюе бийдек. Аны да инде бөтен кеше безнең бик ошату биюе, безне ул да миңа җиңергән, ничектер бер бик зур бал бирде дип саныйм мин. Һәм нинди хис кичерешләр карап торуымча бик зур дулкынлану белән кайткансыз, шулай бит? Әлбәттә, бу инде тормышның яңа этабы башлану дигән сүз. Чөнки бит инде иң беренчедән хәзер интернет заманасы, бу инде миңа интернет өлкәсендә дә алга таба үсеш өчен бик зур этәргеч булды. Һәм мин үземнең титулым белән ничек менә шулай матур итеп кулланырга кирәген аңладым. Рәхмәт, Альбина, җавапларың өчен. Хәзер инде әйдәле телевизор караучыларыбызга да синең чыгышны тәкъдим итик. Я Альбина Галиева, представляю Республику Татарстан. На мне лежит большая ответственность, ведь в стенах моих 5 танцевальных школ Татарстана обучаются более 300 детей и женщин. Отдельное место моей деятельности занимают занятия с солнечными детишками. Моя задача – помочь им найти свою силу, уверенность в себе и укрепить их здоровье и дух. Также этот год был знаменательным благотворительным проектом «Беременность в удовольствие». А приятным венцом последних событий стала моя победа в конкурсе «Миссис Татарстан». Вместе с моим мужем и 3-летним сыном мы обожаем прогулки, катание на велосипедах, а зимой – хоккей. Любовь к здоровому образу жизни когда-то привили мне мои родители, а теперь жизнь дает мне возможность нести это в массы. Развивать свое успешное дело, вести большое домашнее хозяйство, нести благо другим и помнить про важность заботы о себе и своей семье – это все моя жизнь. И она прекрасна, ведь в ней нет ничего невозможного. Альбина, менә шундый матур чыгышлар ясап кайткансың, һәм алдагы көннәрдә дә сине зур уңышлар көтеп торсын, тормышта да һәм эшеңдә дә, һәм безнең телевизор караучыларыбызга бәйрәм уңаеннан нинди теләкләрең бар? Барыгызны да якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйм. Яңа ел безгә бары тик яхшы хәбәрләр генә алып килсен. Бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән. Бәйрәм белән. Diysen minem gözler İşeterge dilesen sin matur sözler Yaratkına, yaratkına, yaratkına Kirek iken minem sina sağınua Senin kibek mehabetke tabanua Ömer boyu sinağına kağınua Yaratkına Hallerimini ağlayayım diysen birazına Köngülüne dolsun diysen gel yazgına Yürekleri de kalsın diysen gel nazgına Yaratkına, yaratkına, yaratkına Diysen minem gözler İşeterge dilesen sin matur sözler
Яраткына, яраткына, яраткына. Хәлләремне аңлыйм дисәң бераз гына. Күңелеңә тулсын дисәң гел яз гына. Йөрәкләрдә калсын дисәң гел наз гына. Яраткына, яраткына, яраткына. Яраткына, яраткына, яраткына. When the rhythm start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean on the shore, sway with me, sway with me. Like a flower burning in a breeze, dance with me, sway with ease. Only through me, you know how. Sway me more, sway me now. Other dancers may be on the floor. Dear Obama, I see only you have the magic technique. When we swear I go in, I can hear the sound of violence long before it begins. Thrill me, hold you know how. Sway me more, sway me now. Other dancers may be on the floor. Dear Obama, I see only you have the magic technique. When we swear I go in, I can hear the sound of violence long before it begins. Only through me, you know how. Sway me more, sway me now. La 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 la. Районыбыз үсешендә авылларыбызның тотырыклылыгы зур роль уйный. Шөкер, кайсын гына алсаң да, алар бүген зур үсештә. Цивилизация үтеп керә. Һәм бүген без бәйрәм тапшыруына Арташ авыл җирлеге башлыгы Алмаз Әгъләмҗановны чакырдык. Хәерле кич, Алмаз, исәнмесез? Хәерле кичләр, хөрмәтле авылдашлар, райондашлар. Бүгенге кичтә әйдәгез әле Арташ авыл җирлеге хакында сөйләшеп алыйк. Нинди үсеш кичерә сезнең җирлек? Җирлегебез Аллага шөкер көндәлек тулы каны тормыш белән яши. Җирлегебездә инде безнең иш авыл, анда 600-гә якын кеше яши дип әйтергә кирәк. Тулы каны тормышында шуннан күзәтелә. Безнең инде Аллага шөкер ел саен яңа гаиләләр курылып тора. Алар әлбәттә инде авылда төпмәп калалар. 2023 елда безнең инде 14 бала дөньяга аваз салды. Бу әле соңгы 5 елда чагыштырганда зур сан дип әйтергә кирәк инде. Һәм без моннан күрәбез инде безнең киләчәгебез дип әйтик, авылларыбызның әле киләчәге бар. Бүгенге көндә җирлектә халык өчен нинди уңайлыклар булдырыла? Әлбәттә, җирлегебездә төзү, ремонтлау, яңарту эшләре даими ел саен алып барыла. 2023 елда безнең инде әлбәттә үзара салым программасына нигезләнеп без инде иш авылыбызда да яңа юллар эшләдек, төзекләндердек. Һәм инде безнең Арташ авыл җирлеге район күләмендә үткәрелә торган конкурста призлы урын алып, без инде 600 мең сум күләмендә грантка ия булдык. Һәм әлбәттә без бу эш белән инде яз Арташ авылында юлларын төзекләндерү эшендә башкарып киттек. Һәм инде үзара салымның тагын бер төп юнәлеше без инде әлбәттә менә бу авыл зиратларын төзекләндерү эшендә дәвам итәбез. Һәм менә без бер зиратыбызны инде койма белән әйләндереп алдык. Һәм без инде быел 23 елда Улы Арташ авылында яңа фельдшер акушерлык пункты сафка басты. Менә шушы көннәрдә аны инде ачылышын да планлаштырабыз. 2023 елда безнең инде әлбәттә яшь гаиләләребез халык үзләренең йортларын төзекләндерү, яңгырмалар эшләү, яңа йортлар салу эшләренә дәвам итәләр. Безнең авылларыбыз әкрен темпта булса да инде төзекләнә, яңара. Бу әлбәттә инде җирлегебезнең киләчәге бар икәнлегенә ассызыклап тора.
Соңгы елларда сез җәй көне мото узышлар оештыра башладыгыз. Быелгысында 2023 елда Россия күләм танылган мотоспортчылар да катнашты. Һәм бәлки әле тагын менә шушындый бәйге кебек, ярышлар кебек тагын нинди дә булса бер яңалык кертү уегыз бардыр. Без инде яшьләрне, гомумән халыкны кызыксындыру, нинди булса яңалыклар кертү өстендә эш алып барабыз. Бу безнең инде мотоспорт дип әйтәбез. Бу мотоспортның бер төре булган эндуро юнәлешендәге мото узышлар. Безнең бу инде юнәлеш әлбәттә үзебез өчен дә яңа. Безнең яшь егетләребез дип әйтик, моның белән кызыксына башлады. Моналарны күреп алгач, тәкъдимне уйладык дип әйтик. Һәм инде менә 23 елның 17 июнь көнне без инде Россия күләмендә дип әйтә алабыз. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең монда 7 регионнан безнең спортсменнарыбыз катнашты. 185 кеше булды җыелды. Бу инде якын тирә регионнарда үткәрелгән ярышларның иң күп сонлы ярыш дип әйтергә кирәк инде. Һәм әлбәттә моны оештыруда инде безнең районыбыз башлыгына бик зур рәхмәт, спорт бүлегенә, полиция бүлегенә, медицина өлкәсенә дип әйтгәндә, чөнки һәрбер бүлек үзенең көчен кертте. Һәм әлбәттә үзебезнең авылдаш егетләребез белән берлектә шушы зур чараны үткәрергә безгә насыйп булды. Һәм әлбәттә моның инде отзывлары дип әйтик бик яхшы булды. Ел дәвамында күп кенә социаль челтәрләрдә бу урын алды дип әйтергә кирәк. Һәм әлбәттә без моны инде киләсе елларда үткәрергә планлаштырабыз. Һәм киләсе елга инде безнең бу чаралар Татарстан Республикасы күләмендә чемпионат формасында үтәчәк. Һәм инде 1 июнь көнне 2024 елның Екибасташ авылында әлеге чараның ачылышы планлаштырыла инде. Димәк, масштаб арта, һәм бәлки инде географиясы да киңәер, шулай бит? Әлбәттә, чөнки без инде Россия күләмендәге төрле социаль челтәрләрдә урын алдырабыз бу афишаларны дип әйтергә кирәк инде. Һәм безнең бу чара турында инде алдан хәбәр ителә һәм әлбәттә көтеп калабыз инде. Һәм бу шуңа бер рәттән безгә тагы җаваплылыкны өсти. Чөнки аны оештыру, планлаштыру һәм кызыклы һәм инде дөрес килеп чыксын өчен моңа инде бүгенге көннәр безнең әзерлек эшләре бара. Бу эшләрдә алга таба да сезгә зур уңышлар телибез һәм яңа ел кичендә безнең тамашачыларыбызга нинди матур теләкләрегез бар? Киләсе 2024 ел һәр гаиләгә бары тик тынычлык кына алып килсен. Һәрберегезгә сәламәтлек теләп калам. Яңа ел белән сезне. Яңа ел белән сезне. Durma avılım yolu yıraqa alıp gider. Şiitlerge çıgıp gitkenler yuxsınıp ömür iter. Davastı şişmelerinin soğunu şıp duymadım. Sanduğaşmımın arını tınlap uğramın arını buyladım. Davastı şişmelerinin soğunu şıp duymadım. Sanduğaşmımın arını tınlap uğramın arını buyladım. Yaşligim suqmaqlarından o'tganlarime qaytam. Sağışlarıma davanı oğlum senden tabam. Davastı şişmelerinin soğunu şıp duymadım. Sanduğaşmımın arını tınlap uğramın arını buyladım. Davastı şişmelerinin soğunu şıp duymadım. Sanduğaşmımın arını tınlap uğramın arını buyladım.
Яңа еллар килсен, бәхет алып, яңа еллар килсен, елмайып. Күңелләрдә мәңге шатлык булсын, өйләребездә бәхет тулып торсын. Шөкер, һәр ел районыбызга төрле яңалыклар алып килә. Төзү-төзекләндерү эшләре бара, халкыбызның тормыш көнкүрешен яхшыртуда зур эшләр башкарыла. Бу хакта без тулырак итеп Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов белән сөйләшербез. Хәерле кич, Рәис Нургалиевич, яңа еллар белән сезне. Инде менә узып баручы елга бер нәтиҗә ясап алыйк әле. Кайсы гына өлкәне, кайсы гына тармакны алсак та горурланырлык уңышлары бар районыбызның. Менә шушы уңышларга һәрбер тармак буенча барган эшләргә тукталып алыйк әле. Хәерле кишләр. Дөресен әйтергә кирәк, без бәхетле шушы республикада булудан һәм инде аның куелган программалары нигезендә безнең республикабызда зур эшләр эшләнә. Шулай ук безнең районыбызда да. Инде алар буенча сез радио һәм телевидение инде гәҗитләребездә ул эшләнгән эшләребез яктыртылып бара. Аның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Безнең районыбызның кайсы өлешен алсаң да үзгәрешләребез бар, ул республика буенча. Инде безнең иң кадерле ул яшь буын, киләчәк буын дип әйтергә кирәк. Һәм инде республикада каралган мәсьәләләр буенча эшләребез бара. Шул вакытта менә үзебезнең уңайлыклар булдыру, ул балалар бакчаларында ремонтлау, шулай ук мәктәпләрне алганда тоже бүгенге көндә безнең үзгәрешләребез бар. Һәм инде агроклиятның инде сәләтле балаларның укырга җайлы торак урыннары булдырылды яңа. Һәм инде хәрәкәтләнгән кешеләргә дә яңа биналар барлыкка килде. Инде алсак ел саен менә шундый зур төзелешләребез бара. Инде шул вакытта Газпром балаларга дигән программа нигезендә безнең инде Сабантуебызда да өстәмә биналар барлыкка килде. Бу атларны тоту буенча да һәм инде яңа манежларыбыз барлыкка килде. Аларга да инде менә шул үз табышларыннан шулай киләчәк балаларга бүлешкән өчен бик зур рәхмәт. Дөресен әйтергә кирәк, инде дөнья хәле үзгәрешләр бик зур. Шулай булса да ул программалар бүгенге көндә әле бөтенесе дәвам итә. Һәм инде республикабызга яңадан инде менә яңа елларга да яңа программаларыбыз бөтенесе дә сакланып калу ул бик зур әйбер. Илебездә игълан ителгән ул безнең укытучыларыбыз инде дөрестән дә инде яңалыкка омтыласың икән, киләчәккә омтыласың икән, ул укытучыларсыз бернинди безнең алга барыш булачак түгел. Һәм инде дөрестән дә алар елында гына түгел, һәрвакыт без аларны хөрмәтләргә тиеш. Һәм инде безнең киләчәк буынга аларның белем бирүләре. Шул вакытта безнең кайсы гына эшне алма, остасыз беренчектә булмый. Һәм инде шул остаслар елда итеп игълан ителгән бит инде. Алар дөрестән дә безнең менә нинди яңалыкларыбыз бар, нинди яңа үзгәрешләребез бар. Аларның шунда хыялый булган аркасында бездә елдан ел киләчәк буыннарга алар үзләрен белгәннәрен биреп, шундай зур нәтиҗәләргә барабыз. Бүгенге көндә инде безнең хәзер искусственный интеллектка күчеп барабыз. Дөрестән дә цифрлаштыру бара. Без аны телибезме, теләмибезме, бөтен дөнья шуңа күчеп бара. Һәм инде бүгенге гореф-гадәтләрне саклар өчен республикабыз игълан ителгән бу елны. Һәм инде шуны өстендә республикабызда бик зур эшләр эшләнә, төрле конкурслар, фестивальләр барлыкка килә. Һәм инде бүгенге безнең республикабызда шушы гореф-гадәтләрне саклап, яңалыкка бәйләп бергә искусственный интеллект аша шуларны сакланышын да дәвам итүне карала. Инде минем уйлыйм, киләчәгебездә безнең киләчәк буын гореф-гадәтләрне онытмыйча,
bu яңалыклар белән, яңа методикалар белән, искусственный интеллектлар белән үзебезнең гореф-гадәтләрне саклап, инде яңалыксыз беренче дә булмый. Ну, biz нишәсәк тә бүгенге көндә яшь буын, аларны беренче дә гаепләп булмый. Алар бүтән төрле тормышка карауларын biz әти-әниләр шундый тәрбия биргән аркасында алар шундый таләпне куялар. Biz ничек бүгенге көндә балаларыбызны тәрбиялибез, нинди белем бирәбез, шуның белән киләчәк тормышыбыз булачак. Дөрес, бүгенге көндә безнең балалар бакчабызда, мәктәпләребездә зур эшләр эшлиләр. Ул укытучыларыбызга, тәрбия бирүчеләргә бик зур рәхмәт. Инде киләчәктә менә безнең төрле профессияларны өйрәнү, балаларга күрсәтү һәм инде нинди генә профессия булмасын, аның дәрәҗәсен күтәрергә. Бүгенге көндә инде бүген төрле эшнең дә бүген син профессионал икән, син эш урыннан кадерле һәм инде шуның нигезендә хезмәт хакын алып, дәрәҗәле эш итеп эшне эшләп, һәм инде көндәлек тормыш итәргә бүгенге көндә табышлы була торган итеп эшләү өстендә бара тормыш. Минем әйтәсем килә яшь буыннарга, менә инде безнең 14 яшьтән балалар эшли башладылар, һәм инде күбесе хезмәт урынында алар үз вазифаларын тырышып эшлиләр. Инде әгәрәт киләтне аерым әйтеп китәсе килә, бүгенге көндә безнең кайда гына нинди генә эш булмасын, бүгенге көндә бөтен эшне өйрәнәләр, тырышалар, һәм инде уку гына түгел, тәрбия алу һәм инде профессионал эшкә өйрәнүләре өстендә алар зур хезмәтләрен куялар. Миңа шунда бик зур рәхмәтле, ул безнең дөрестән дә киләчәк буын. Инде бүгенге көндә республикабыз безнең бик күп шәфаханәләрне яңартуда. Инде кайсы гына районны алма, шәһәрне алма, инде аларны ремонтлау гына түгел, җиһазлау өстендә дә безнең менә Шәмәрдәндә Сабаның үзендә шәһәрдә ремонтларыбыз бара. Шәмәрдәннең менә бөтен бинасын эшләп чыгып, бүгенге көндә инде яңа геометрия отделениесе барлыкка килә. Һәм инде министрлыкка аерым рәхмәт. Инде менә ул безнең эксперименталь безнең Шәмәрдән больницасында булачак. Ул бүгенге көндә безнең өлкән яшьтәге халкыбыз бик күп. Ул безнең үзебезнең район өчен генә түгел, күрше районнар белән бергә буны куллану турында сүз бара. Инде бүгенге көндәге спортны алсак та, дөрестән дә республикабызда зур-зур уеннар уза, инде яңалыкка да омтылдык. Менә фиджитал спорт дигән әйбер әкияттәге кебек иң беренчеләрдән менә безнең районыбызда узды тагын. Дөрес, теге беренче булып бару җиңел түгел, но шулай булса да безнең җегетләребез, кызларыбыз һәм оештыручылар һәрвакытны тырыштылар һәм булдыралар. Россия уровенда да була торган ярышларыбыз дәрәҗәле уза, ул бердәмлек аркасында, беребез аңлашып тормыш иткән аркасында. Шул вакытта дөрестән әйтергә кирәк, районыбызның халкы нинди генә кем генә килмәсен, һәрвакытны игътибарлы һәм инде халыкны ярата торган халкыбыз. Ул зур әйбер. Һәм инде менә кем генә килмәсен, инде бүгенге көндә Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк, шушы килгән кешене зур хөрмәтләп, безнең районыбыз һәрвакытны табынын мул итеп, хөрмәт белән каршы алалар һәм инде матур итеп узаталар дип әйтергә кирәк. Киләчәктә шулай була күрсен, алар бөтенесе дә бер көнлек булган эшләребез түгел, ул күп еллар аңлашып бергә матур итеп халкыбызның эшләгән аркасында. Инде дөресен әйтергә кирәк, авыл хуҗалыгы алганда да безнең менә нинди генә авырлыклар булмасын, сөтнең бәяләре төшмәсенме, уңышларыбыз авыр булмасынмы, алар үзләрендә тырышкан аркасында Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк, ниндидер үсешләребез белән дә бара. Һәм инде эш урыннары авыл хуҗалыгында
Біздің жеңілден түгел, енді барам деп тұрған кішілер алайық түгел, енді күннен күн өзгеріп бара. Һәм енді ауыл қожалығындағы болған табышларыбыз халықтың табышы да елдан ел өзгеріп бара. Енді келешекте өз қиметтіліктері ұлая, соң арқасында бәйелер, продукцияларын бәйелері мен ойлаймын келешекте ол мүдір артыр. Һәм енді ауыл қожалығында қызмет қойған кішілеріміздің қызметін данын көтерілер, табынларыбыз мол болай көрсен, алардың тырышылығы арқасында біздің тұрмышыбыз Аллаға шүкір деп айтыр керек. Şu vaqtda tuzilishni alsanda, endi bizning yangadan aytam, dunyo shunday og'irlik vaqtida da, sanksiyalar vaqtida da bizning respublikaning o'zining bo'lgan tabishi bilan butun ishlarimiz davom etadi, uylar tuzuvlar, ham endi binolarni ishlovlar, endi pромышленностьларni bildiruvda, endi mana o'zimizning площадкада tuzilishlarimiz boshlag'ach, endi nechik birlab chiqarmiz deganik, tirishga bo'lib chiqdi. Bugun kunda endi sabasini o'z xizmatini ishlay boshladi. Ham endi balakay bo'lgan maliy biznesdagi yigitlarimiz, ularga butunisiga bek zo'r rahmat. Ular o'zlarining bizneslarida tuzilishlarini bildirib, ishlarini ishlab, bugun kunda turli производствоda o'ngishlarimiz bor. Zo'r xizmatlarni qo'ygan uchun butunisiga bek zo'r rahmat. Bizning bugun kunda shunday tinchlik turmush etu, ol bizning yurtdoshlarimiz bugun kunda xizmat qo'yalar. Ularning mana donin ko'tarib, ularni har kunda rahmat aytib, ularning eson sog' imin qaytularini tilab, ular orqasida biz mana shunday motor turmushda. Kimdir bizning mana tinchlikni saqlar uchun endi bizning anda yotib qolganlarimiz da bor. Endi bugun kunda ularning eson sog' qaytulari ham endi shu zo'r xizmatlar uchun ularga ayrim rahmat. Ularning sabrlik oilalarına rahmat. Endi kelajakda eson sog' imin aylanib qayta ko'rsinlar. Ulardan qadrli kishi yo'q, kishidan qadrli kishi yo'q. Shuning uchun tezroq bu ofatlar bitib, butun dunyo tinchda kelajakdan xayollarimiz bor, butunisin turmushga oshirib, motor etib yasharga yozsin edi. Бик зур рәхмәт, Раис Нургалиевич. Инде менә шушы урында без хәзер экраннарга күз салып, районыбызда булган кайбер яңалыклар турында сюжетта танышып алыйк әле. Районыбызның тарих битләрендә тагын бер еллык сәхифәсе артта кала. 2023 елда да горурланырлык күңелле эшләр башкарылды. Ел башында иң сөенечле вакыйгаларның берсе Саба дулкыннары телерадио компаниясының капиталь ремонттан соң яңартылган эш урынында эшебезне дәвам итү булды. Тәҗрибә алышырга республика радиоларында хезмәт куючы коллегаларыбыз килде. Татмедиа район җитәкчелеге дә шатлыгыбызны бүлеште. Илдә эчке туризмны үстерү эшләре көчле темплар белән үсеш кичерә. Безнең Саба районында түгел. 2023 ел якынлашкан көннәрдә тагын бер сәламәтләндерү комплексы ачылды. 25 гыйнвар көнне биредә республиканың туроператор вәкилләре һәм журналистлар өчен Татарстан Республикасының туризм буенча дәүләт комитеты пресс-тур уздырды. Сәламәтлек милли проект кысаларында сәламәтлек саклауның беренчел звеносын модернизациялау программасы авыл кешесенең сәламәтлеген кайгыртуда һәм медицина хезмәткәрләренең хезмәтен җиңеләйтүдә әйтеп бетергесез роль уйный. Шушы максатларда Яңа Мишән авылында фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Заманча җиһазланыш, уңайлы шартлар, күзәтү камерасы эшләү, авыруларның медицина белгечләре белән онлайн аралашып дәвалану ярдәме алу хәзер биредә мөмкин эш. Шундый ук медицина бинасы Олы Арташ авылында да файдалануга тапшырылды. Ел дәвамында районыбыздан Украинада баручы махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм даими рәвештә озатылып торды. Бу эш хәзердә якташларыбызны кирәк ярак белән тәэмин итү өчен актив рәвештә дәвам итә.
Гуманитар ярдәмгә үз өлешләрен керткән һәркемгә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Районда ел әйләнә төзелеш эшләре дә туктап тормый. Шуларның иң күләмлесе Байлар Сабасының хәрби комиссариаты яныннан лесхоз бистәсе ягына чыгып китә торган күпердә башкарылды. Капиталь ремонттан соң ул декабрь аенда файдалануга тапшырылды. Аккүл Бигәнәй белән Казанчы Бигәнәй авылларын тоташтыручы Каскаш елгасы аша салынган күпердә Россия милли проекты программасы кысаларында шулай капиталь ремонт эшләре алып барылды. Якташыбыз академик Әбрар Каримуллин исемен йөртүче район үзәк китапханәсе бинасы республика программасы нигезендә өр-яңадан реконструкцияләнде. Аның ишеге алдында торак һәм шәһәр мөхите милли проекты кысаларында парк төзелә. Ул Тукай исемен йөртәчәк. Республикада мәгариф тармагында барлыгы 7 программа гамәлгә ашырыла һәм бу елда да мәктәп ашханәләрен ремонтлау, җиһазлау буенча республика программасын үтәү дәвам итте. Әлеге программа нигезендә бу ел районыбызның Олышыңар, Мишән, Явылаштау мәктәпләренең ашханәләре ремонтланды. Аларга яңа җиһазлар куелды. Россиядә игълан ителгән укытучы һәм остаз елында арендалы торак программасы нигезендә районыбызның 23 яшь мөгаллиме яңа бөтен уңайлыклары булган йортларда яшәү хокукына ия булды. Соба аграр көллиятенең яңа тулай торагы, мини-футбол һәм волейбол уеннары өчен җиһазландырылган заллары булган Алтын туп спорт сарае яңа хокукый ярдәм үзәге сафка басты. Татарстан Республикасы Дәүләт юридик бюросы вәкилләре биредә гражданнарга түләүсез юридик ярдәм күрсәтәчәк. Тәүлегенә 1000 кубометр биологик калдыкларны эшкәртүче чистарту корылмалары да файдалануга тапшырылды. Металл конструкцияләрне кайнар цинклау ысулы белән коррозиягә каршы саклауны гамәлгә ашыручы цинк заводы эшли башлады. Ат спорты комплексында шөгыльләнү өчен яңа янкырма төзелде. Шәмәрдәндә Татарстан почтасы бүлеге участок шифаханәсе капиталь төзекләндерелде. Сәрдә авылында федераль программа нигезендә мобиль элемтәнең база станциясе сафка басты. Авылларда үзара салым программасы буенча да төзү төзекләндерү эшләре дәвам итте. Авыл хуҗалыгы тармагында да савыз заллары булган яңа тораклар, ашлык складлары төзелешләре һәм булганнарын яңарту эшләре алып барылды. Татарстан Республикасында беренчеләрдән булып фиджитал спортны үстерүгә һәм популярлаштыруга юнәлдерелгән фиджитал соба төбәк проекты кысаларында кибер уеннар оештырылды. Инде 2024 ел бусагада безнең райондашларыбызга нинди матур теләкләр җиткерәсез? Яңа елда беренчедән дөнья тынычлыгы булсын. Үзебезнең җегетләребез исән-сау кайтсын. Һәм инде яңа елда бөтенебезгә кырыштай сәламәтлек булганын игелеген күрергә. Берегездән берегез хөрмәтләп, көн сайын елмайып, берегез матур итеп яшәргә язсынайды. Без киләчәк буынга нинди тәрбия бирәбез, шундый матур тормышта булачакбыз. Бөтенесе үзебезнең кулда, инде киләчәктә дә матур итеп яшәргә язсынайды. Бу елларга хәтле безнең үзебезнең дәүләт куелган мәсьәләләрне бергә шишеп, киләчәктә дә шулай бергә шишеп яшәргә язсын. Инде белгәнчә инде безнең сайлауларыбыз да тыныч кына уза күрсен, дөрес сайланып, һәм инде бөтенебезгә бик зур рәхмәт, зур хезмәтләрегез өчен киләчәктә дә бергә шулай матур итеп яшәргә язсын. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык бөтенебезне дә яңа ел белән, яңа елда яңа уңышлар белән. Күңелдәге уйны теләкләрне җиткерергә якын дустыңа, шатлыгыңны әйтеп сөенергә ярдәм итә барышыр гына. Гомернең һәр мизгелендә җырлап яши безнең күңел, шатлык керсен һәрбер йортка, кайгы борчу кирәк түгел. Гомернең һәр мизгелендә җырлап яши безнең күңел, шатлык керсен һәрбер йортка, кайгы борчу кирәк түгел. Җырлап яши күңел, җырлап яши күңел, җырлап яши күңел.
günlerin iske düşürgende Munglanalar edi babaylar Olar күңелінде yaşlı hıysı Tuzgatırday mınlar әлі bor Ömürдің her mizgelinde Jırlap yaşay bizden күңел Şadlık kırsın her bir yurtqa Fayda var şu kirek tügel Ömürдің her mizgelinde Jırlap yaşay bizden күңел Şadlık kırsın her bir yurtqa Fayda var şu kirek tügel Jırlap yaşay күңел Jırlap yaşay күңел Jırlap yaşay күңел Jırlay күңел мұңы сиблә ярар Ураңгына олна бүген тор Jırlap yaşay безнең күңелдә бит Матур жырга һәр чак урын бар Ömürнең һәр мизгелендә Jırlap yaşay безнең күңел Şadlık kırsın her bir yurtqa Fayda var şu kirek tügel Ömürнең her mizgelinde Jırlap yaşay bizden күңел Şadlık kırsın her bir yurtqa Fayda var şu kirek tügel Şadlık kırsın her bir yurtqa Fayda var şu kirek tügel Fayda var şu kirek tügel Jırlap yaşay күңел Jırlap yaşay күңел Jırlap yaşay күңел 2023 ел үзенең озагына якынлаша. Барлык борчу мәшәкатьләре, куанычлы вакыйгалары белән истә калыр бу елда. Инде күңел түрен иң борчып торганы ул әлбәттә Украинада баручы махсус хәрби операция. Андагы хәрби хәрәкәтләрдә булучы барлык якташларыбызга да туган якның җылы сәламнәрен җибәрәбез. Инде тизрәк тынычлыклар урнашып, исән-сау булып, әти-әниләрегезне, туганнарыгызны, балаларыгызны, кадерле кешеләрегезне һәм барлык сезне сагынып көтеп торучыларны шатландырып, кайтуыгызны көтеп калабыз. Без дә сезне сагынып көтәбез. Алда 2024 яңа ел. Бу ел республикабызда фәнни технологияләр үсеше, ә Россиядә гаилә елы буларак игълан ителә. Димәк, алда тагын зур эшләр көтә дигән сүз. Яңа ел бәйрәмен каршы алуга багышланган тапшыруыбыз шуның белән ахырына да якынлашты, хөрмәтле тамашачылар. Һәр кемгә яңа ел эшендә дә, тормышында да уңышлар, көтелмәгән шатлыклар алып килсен. Дөньяларга тынычлыклар иңсен. Бәхет сәгадәткә күмелеп, гаиләләребездә иминлек булып, сәламәтлек белән яшәүләрне Ходай насыйп итсен. Нурың белән кил яңа ел, ап-пак көннәрең белән. Без дә сине каршы алыйк якты өметләр белән. Яңа 2024 ел белән.